Бүгін Қазанның Мәскәү районы судында 3 бала әнесі Евгения Артюхина іші бойынша суд отырышы ябық режимда узды. Чөнки ул яшүсмерләрнең мәнфәгатьләренә кагыла. Ана кеше утырышта соңгы сүзен әйтте. Ул гафу үтенә һәм балаларын үзе тәрбияләүне сорый. Әмінә 3 бала әнесенең яшь ярамак сабыен кыйнап, аңа янап, шуны телефонга төшереп башка берәүгә җибәрүне прокуратура вәкилләре кешелексезлек дип атый. Моны аңлау өчен бу кадрларны күрү дә җитә диләр. Бу видеоны Евгения Артюхина ноябрь айында кызының әтисеннән үч алу өчен кулланган була. Гаепләнүче як әни кеше бу гамәле өчен җәзасын алырга тиеш дип бара. Государственное обвинение. Дәүләт гаепләүчеләре судка Евгения Артюхинаның гаебен тануны һәм аны 5 елда 6 айга кадәр ирегеннән мәхрүм итеп җәзага тартуны сорады. 5 ел ярым бик күп ди Евгения Артюхинаның әнисе. 68 яшьлек Татьяна бүген суд утырышына 1 сәгать алдан иң беренче булып 8 яшьлек оныгы белән килгән. Кыз Евгенийның улы баласы. Февральдәге утырышта да алар бергә катнаштылар. Хәзер 3 баланы да әбиләре карый. Ул аларга опека рәсмиләштергән. Кызым бу адымга чарасызлыктан барган дип саный. Стресс такой вот у нее произошел, вот нервный срыв какой-то. Нервный срыв. Он не помогал, он всем говорит, что он помогает. Вот это у нее все накопилось, видно. И она просто решила как бы показать, что она как-то ее бьет. Но там побоев-то нету. Гаепләнүченең адвокаты да җәза катгый булырга тиеш түгел ди. В данном деле у нашей подсудимой в ее действиях не имеется систематики. Ул аларны кыйнарга теләмәгән һәм һәр даим кыйнап тормаган. Ул балага психологик йогынты ясамаган. Бу очракта без җәберләү матдәсе дөрес түгел дип саныйбыз. 156-нчы матдә буенча гына гаепләргә мөмкин. Иректән мәхрүм итәргә тиеш түгелләр. Евгения Артюхинага җинаять эше ачылганга 9 ай узган. Шуннан бирле ул сак астында. Бүген суд аңа хөкем карары чыгарды. Аны укыганда журналистларга залга керергә рөхсәт иттеләр. Суд Артюхинаны 4 елга ирегеннән мәхрүм итте. Назначено наказание Артюхиной окончательно в виде лишения свободы сроком на 4 года с отбыванием исправительной колонии общего режима. Хөкем карарын Евгения Артюхина битен каплап тыңлады. Әнисе ризасызлыгын белдерде. Детей убиваете вы своими судами этими. Что вы хорошего сделали для детей? Что вы делаете для детей? Родители мучают, детей мучаете. Суд залыннан чыккач, Евгения Артюхина журналистлар янында туктап үз сүзен әйтергә булды. Ни өчен сабыен кыйнавын гына аңлата алмады. Не знаю, что меня нашло. А раньше такое находило? Нет. А вы объяснили, что на вас что-то нашло? Я говорила. Евгения Артюхинаның 9 ай сок астында булуын исәпкә алып, ул тагын 3 елын колониядә уздырачак. Балалары әнисе Татьяна тәрбиясендә булачак. Ферүзә Мәҗитова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.